11 ноябрь оригами көне билгеләнеп үтә һәм шушы уңайдан безнең башлангыч сыйныф укучылары шушы оригами юлы белән төрле кул эшләнмәләр ясадылар. Гади кул эшләнмәләре дә бар һәм инде төрле катлаулы ысул белән эшләнгән кул эшләнмәләрен дә күрергә мөмкин. Оригами сулы белән төрле әйберләр ясауны мәктәп һәм мәктәпкәчә учреждениеләрдәге балалар аеруча үз итә. Оригами төрле искусство. Есть множество версий применения оригами. По типу бумага первая была создана в Китае, но оригами придумали в Японии. Оригами развивает у человека воображение, самовыражение, усидчивость и мелкую моторику. Оригами сулын кулланып нәрсәдә булса ясау, балаларның кайшы тотып төгәл кисү, кәгазьне бүкләп эшләү, иҗади фикерләү сәләтен үстерергә, игътибарлылык һәм мөстәкыйллек кебек сыйфатларны булдыруга ярдәм итә. Я делаю светильник, но я хочу сделать, чтобы он похож был на что-то другое. А кто тебя научил? Фантазия включила сама. Иҗади эшләргә багышланган дәресләр балаларга аеруча ошый ди укытучылар. Бигрәк тә бәйрәм алдыннан үзләренең якыннарына бүләккә әйбер ясау кызыклы. Индира Сайфуллина, Баулы телевидение.